أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхану Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, Әл-малу вәл-банун фитнатун мин хаятид дөнья. Ягъни сезнең маллар, нәселнең зур булуы, ул сезнең теге нәселегезнең күплеге белән мактану, малыгыз белән мактануы дөньяның, дөнья хәятының, дөнья тормышының бер фитнәсе ди. Фетнә дигән нәрсә, ягъни ул кешенең эчендә начарлык тудыра торган нәрсә. Әнә исламның әхлак дигән төшенчәсе бар. Әдәп, әхлак буенча фетнә бик куркыныч нәрсә һәм фетнә кешене бөтенләй юкка чыгара торган нәрсә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм фетнә мәсьәләсендә нәрсә ди? Ул да булса фетнә йоклаучы. Фетнә йоклый, аны уяткан кешегә ләгънәт булсын, ди. Әгәр бер кеше йоклап ята торган фетнәне уятса, ләгънәт булсын ул кешегә, ди. Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең Коръәни Кәримдә аяте китерелә, Әнә фетнәне эзләгез, эзләп табыгыз, юк иткәнчә кадәр. Чөнки фетнәне чыгарсагыз, уятсагыз, ул харәп була, ди. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ләгънәт кыла. Мал белән мактану. Нәселнең күплеге, балалар белән, балаларның күплеге белән мактану, мин фәләнчә, мин көчле, минем тегеләй, болай дип мактану, фитнәтүн мин хәятид дөнья, ди. Алай гына түгел, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәни Кәримдә тагын, Әл-малю вәл-банун гадуун ләкум. Алар сезнең дошманыгыз булачак, ди, ахирәт көнендә. Ничек дошман була? Әгәр дә син кулыңда мал бар икән, син ул малны тиешле урынга куярга тиеш. Әгәр синең балаларың бар икән, син аны тиешенчә әманәтне җиткерергә тиеш, ди. Иң саран кешенең сараны, Аллаһ Субхана Тәгалә әйтүе буенча, зәкят түләргә мөмкинлеге була торып та, ул кеше зәкят түләми, сәдакасын бирми. Сәдака түләп малның азайганы юк, ди. Мал азалмас. Азаймас. Ягъни, киресенчә, арттырыр, ди. Ягъни, сәдака дигән сүз бу, бу вакытта зәкят мәсьәләсе килә. Адәм баласына Аллаһ Субхана ва Тәгалә, Йә әйюһәлләзина әмәнү, әй иман китергән бәндәләр, ди. Әгәр сез иман китердегез исә, белегез, акыймус-салә вә әтүз-зәкә, алар бер-берсенә бәйле булып киләләр, намазыгызны укыгыз да зәкятегезне түләгез, ди. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә Әр-Раззак дигән исеме белән сезне ризыкландырды. Сезгә җитәрлек дәрәҗәдәге тормышыгызны, көнкүрешегезне алып барырлык мал бирде. Сезгә шулай ук үзегезнең тәнегезне, җаныгызны асрарлык дәрәҗәдә, тәнегезне сәламәтлек тотырлык иттереп Аллаһ Субхана Тәгалә ризыкны бирүче. Мин кызганмыйм, ди, Аллаһы Тәгалә әйтә. Хәтта ул ризыкны бөтенесенә бирәм, ди. Мөселманга да бирәм, кяфырына да бирәм, изгесенә дә бирәм, фасигына да бирәм, гөнаһлысына да бирәм. Бөтенесенә бирәм, ди. Беркемнән дә кызганмыйм мин ризыкны, ди. Шуңа күрә биргән ризыктан бер өлешен Аллаһы Тәгалә сезгә куша, әгәр дә ул сезгә кирәкмәс дәрәҗәдә, әгәр дә сез аны көндәлек тормышта кулланмыйсыз икән, ул бер Ел буенча тик яткан икән ул малыгыз, тик ята. Аның нисабы килеп җиткән икән, мәсәлән, безнең санап чыгаралар, 80, 85 грамм алтын кыйммәтендә, бәясендә булса, мәсәлән, яки инде анда 40 сарык. яки 30 сыер, яки биш дөя булса, мәсәлән, кешенең, шулардан тиешле, тиешле, түләрлек тиешле шушы зәкятләре бар. Син аны чыгарырга тиеш, бирергә тиеш. Кайбер вакыт кеше әйтә, малым югалттым, ди. Яки урлыйлар, яки ут, яки су баса, яки ул бөтен банкротлыкка керә, мәсәлән, теге ниндидер шушы табигый катаклизмлар аркасында. Яки карак, яки башка төрле сәбәпләр белән белеп торырга кирәк. Әгәр дә кешенең зәкят түләрлек мөмкинлеге булган икән дә, һәм ул вакытта ул түләмәсә, Алла Субхана ва Тәгалә барыбер аны үзенә тиешлесен түләсин, түләргә тиешлесен барыбер ала. Әгәр дә түләсәң, киләсе елга кадәр малың тагы да арта, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Шуңа мөмкинлек булса, әгәр дә кеше зәкяттән тыш тагын нәфел садакалары белән дә шулай йөрсә, нәфел садакаларын да түли торган булса, бирә торган булса, кешеләрне кызганып, кешеләргә ярдәм итү рәвешеннән, миннән чыксын, миннән китсен, чистарсын малым дип, ул вакытта тагын да нур өстенә нур, мал өстенә мал килә, ди Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм. Кызганмагыз, ди. Һәм аны тикшермәгез, бирдең, китте синнән. Артыннан кая калдыралар икән, нишләп болай икән, нишләп тегеләй икән дип тикшереп эзләп йөрмәгез, ди. Бирдең, синнән иң мөһиме синнән чыгуы. Нәселең белән, балаларың белән дә мактанма, ди. Аллаһы Тәгалә әйтә. Чөнки алар кыямәт көнендә сиңа дошман булыр. Алар бу дөньяда сиңа фетнә, фетнә дигән сүз, син аларны хәерле юлга бастырырга тиеш булганга күрә фетнә. Шуның белән талаша-талаша, шуның өстендә эшләргә тиеш. Фетнә була. Рәхәт яшидер иең. Малың да җук, балаң да җук, мәсәлән. Мал булды, балаң булды, нишләргә тиеш? Хәерле юлга куярга тиеш. Әнә, балаңны да тәртипле рәвештә тәрбия бирергә тиеш. Аллаһы Тәгалә кушканча. Шәригать кушканча. Аллаһы Тәгаләнең Кыямәт көнендә чакыргач, каршында басып торган вакытта оялмыйча басып торырга. Син дә, балаң да йөзе кызармыйча, оялмыйча, йөзеннән нурлар балкып тора торган рәвештә басып торырлык баланы тәрбияләргә тиеш. Кыямәт көнендә сезгә Әл-мәну әл-мәлү вәл-бәнун гадуун ләкум дигән төшенчә, сезнең малларыгыз да дошман булыр, балаларыгыз да, нәселләрегез дә дошман булыр дигән төшенчә нәрсә? Әгәр дә син тәртипсез рәвештә тәрбиясез бала калдырдың исә үзеңнән соң, синең дошманың була. Чөнки аның хакы да бар. Бала тугач матур исем кушу, балигъ булганчыга кадәр шәригать гыйлемен өйрәтү һәм инде балигъ булганч хәерле кияүгә яки хәерле кешегә өйләндерергә яки кияүгә бирергә тиешсең. Әти кеше буларак, әни кеше буларак. Синең өстеңдә бу әманәт. Аллаһы Тәгаләдән әманәт булды икесе дә. Мал да сиңа әманәт. Шулай ук балалар да, нәсел дә әманәт. Әгәр син тәрбияләмисең икән, әйтәләр бит шундый бер хәбәр, нәрсәгә бала тудырып ятырга, хәерчелек арттырырга ди. Киресенчә, балаларның хәерчелек арттыру түгел, Ванарзукухум ва иякум, без сезне дә ашатабыз, ризыкландырабыз, балаларыгызны да ризыкландырабыз. Сезнең өстегездә балаларыгызны хәерле тәрбия бирү, шәригатьчә өйрәтү сезнең өстә тора, ди. Шуңа күрә ул сезгә дошман булуы мөмкин. Мине өйрәтмәдең, ник өйрәтмәдең? Миңа ник тәрбия бирмәдең дип җакаңа җабышса? Үзең җәннәткә кергән вакытта да ник мине җәһәннәм юлына төрттең дип әйтсә балаң? Мин сиңа Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән ризык, мал идем. Ник мине хәерле юлга, юлга юлламадың, сәдака иттереп шуннан аерып бирмәдең дип малың килеп җабышса? Ансы гына түгел әле, аның намазы да килеп җабыша, Коръәне дә килеп җабыша. Өйдә Коръән тоттың, өйдә намазлыгың булды, башкасы булды, тәсбихларың булды, нишләп тәсбих әйтмәдең, нишләп зикер кылмадың, нишләп намаз укымадың, нишләп Коръән, мин Коръән буларак мине укымадың дип, бөтенесе килеп җакаңа җабышса, шуңа күрә әнә әүлиялар әйтә, сиңа кыямәттә җакаңа килеп җабышканча кадәр үзең җакаңны тотып җыла, үкерә-үкерә җылап бу дөньяда Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыл. Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәп кал, ди. Һәм инде әнә беләбез ки, кыямәт мәйданында иң беренче кем нигә керә? Җәннәткә яки хисапны үтә дигәндә, сираттан кем кереп китә? Иң беренче, әлбәттә, малы әз булган кеше. Фәкыйрьләр иң беренче кереп китәрләр. Иң соңгы булып Сөләйман галәйһиссәлам кала. Бөтен кеше үтеп беткәч тә, кыямәт мәйданында беркем калмагач та, берүзе кала, хисап бирә, чөнки аның малы шулкадәр күп иде, ди. 50 ел, андагы җыл без белмибез, безнең кояш, ай белән саный торган җыл түгел ул. 50 ел бөтен кеше, кыямәт мәйданы бушап калгач та, Сөләйман галәйһиссәлам 50 ел хисап бирәчәк әле, ди. Ни өчен? Чөнки иң бай кеше булды. Патша булды, пәйгамбәр булды. Бөтен байлыкны Аллаһ Субхана Тәгалә анарга туплады. Ләкин шулай хәерлесе белән керер, ни өчен ул бөтенесен малын зәкәткә, сәдакага биреп барды. Безгә дә әйтелә шулай ук. Әл-мәл вәл-бәнун фитнәтун хәятүд дөнья. Мал да, балаларыгыз да, нәселегез дә ул фетнә. Фетнә димәк, ягъни сез шушыны хәерлесе белән тәрбияләргә тиешле, урынына куерга тиешле нәрсәләр. Ләкин ул шундый котырта, кытыклый күңелне, бирәсе дә килми, балаларын да кызганыч. Һәм инде әл-мәлү вәл-бәнүнә гадуун ләкүм ди. Алар дошман булырлар сезгә Кыямәт көнендә, әгәр дә Аллаһ Тәгалә кушканны үтәмәсәгез, Аллаһ Тәгалә кушканны урынына җиткермәсәгез. Инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәрберебезгә дә булганы кулыбызда булса, мал булса, сәдака иттереп таратырга бер өлешен насыйп итсен, зәкятләребез бирерлек булса, зәкят бирергә насыйп итсен, адаштырмасын. Нәфел сәдакалар белән дә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә якынаерга насыйп итсен, чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә бит, Нәфелләр белән миңа якынайса колым, нәфел намаз, нәфел сәдака, нәфел уразалар белән мин ул колның күзе булырмын, мин ул колның теле белән сөйләшермен, мин ул колның аягы белән йөрермен, ягъни мин аны сөеп, мин аны үземнең көббәм астына, Ягъни шушы калпак, бер калпак астына яшергән кебек яшеремен, бөтен төрле бәла-казалардан аны арындырырмын һәм иң беренчеләрдән булып җәннәткә дә кертермен, ди. Безгә, һәрберебезгә дә Аллаһ Субхана Тәгалә тормышыбызда бәрәкәт биреп, һәрберебезгә дә Аллаһ Тәгаләнең сөеклеләре булуыбызны насыйп итсен. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнәтән ва фил ахирәти хәсәнәтән ва кина азабаннар. Аллаһу акбар.